Шолпан, ну, зинхар үшін. Білмеймін, Руслан. Шолпан, бір генә тапшыру, бір генә. Вәғде ете алмайым. Шолпан, мен бит инде әллә нәрсә сорамыйм, күктән дә уйлап тапкан әйбер түгел. Шул бір генә тапкыр. Юк инде, Руслан, сен сұраған әйбер эшләр өчен мин үземнең принциплардан баш тартырга тиеш булам. Юк, Руслан, мин риза түгел, теманы япабыз. Бәйрәм хакына да моны. Әйе, бәйрәм хакына да. Мөгаен дуслык хакына. Руслан инде. Руслан, дуслык дигәннән, безнең бит дуслар күптәннән көтә. Әйдә без хәзер эфирне башлыйбыз, яме? Сәлам. Сәлам, дуслар. Мөгаен инде барыгыз да беләсездер. Бүген халыкара. Туктап. Руслан, күп сөйләшәсең. Башлыйбыз. Хәзер инде мин үз сүземне дәвам итеп, Шолпан. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, бүген белгәнегезчә халыкара дуслык көне. Барыбер әйтте инде шуны. Ну, әйе, бүген халыкара дуслык көне. Нәрсәсе бар инде аның? Шолпан, менә мин бүген иртән студияга кергәннән бирле сиңа әйткән, әйдә инде бүген дуслык көне бит, шуның хөрмәтенә булса да синең белән дуслар кебек берәр тапшыруны әрләшмичә, бәхәсләшмичә, нәрсәдер фикергә каршы килмичә, бергә иң якын дуслар кебек алып барыйк әле дигән идем. Ә син, юк, мин үз принципларымда бар, мин аңа каршы килә алмыйм дигән буласың, дусыңмыш. Руслан, мин ул дуслык көннең гомумән аңламыйм. Ул бит инде бүгенгә түгел, көн саен булырга тиеш. Ә дуслар бәхәсләшми икән, тарткалашмый икән. Алар шын дуслармы инде? Менә кара. Без синең белән нәрсә уйлыйбыз? Гел шуны туп-турдан әйтәбез. Менә ул шын дуслык дип атала. Димәк, синең әйтәсең килә, без синең белән эт белән мәче кебек теге төртшеп, әрләшеп торсак та киләме? Без синең белән шын дуслар. Шын дуслар гына түгел, иң яхшы дуслар. Һәм без моны хәзер тикшереп тә карый алабыз. Бик теләсәң. Әйе, без моны тикшергәнче башта видеозны токталды. Анда хәл итәрбез. Сәлам! Дуслар, изге билер җиреннән сезгә кайнар сәламләр биредә медиа билер форумы кыздыра. Әйдәгез әле бергәләп әлеге сәләт мөхитенә чумый киттек! Сәләт форумы экваторын узды һәм ниһаять 4-нче смена медиа билер форум старт алды. Сменада төбәк сәләт клублары лидерлары, Татарстан Республикасының мәктәп яки район активистлары, башка төбәкләрдә үткән фән олимпиадалары һәм конференцияләрнең призлы урын ияләре катнаша. Форумга Россиянең Башкортстан, Удмуртия, Мария республикаларыннан, Оренбург, Самара, Пермь һәм Ульяновск өлкәләреннән балалар катнаша. Сәлам кызлар, бераз сөйләп китегез әле сез бит инде сәләттә. Гомумән сәләттә беренче тапкыр һәм ничек сезгә медиа билер форум? Әйе, мин сәләттә беренче тапкыр. Әлегә миңа барысы да ошый, мин моннан китәсем дә килми. Менә безнең бүген 4-нче көн инде форумның. Монда шундый дуслык атмосферасы, тәмле ашаталар. Һәм безгә монда күп төрле дәресләр җитә, ләкин ул дәресләр мәктәптә шикелле түгел, кызыклы үтә һәм анда күбрәк командалар белән очрашабыз, көч сынашабыз һәм безгә монда бик ошый. Менә дәресләргә килгәндә менә гомумән мастер-класслар, менә спикерлар ничек сиңа һәм гомумән менә нинди мастер-классларда син шәхсән үзең булдың һәм ничек менә сиңа? Минем уйлавымча, мондагы спикерлар үз һөнәрләренең осталары, чөнки аларга менә карагач, аларның тышкы яктан, аларның сөйләүләре, аларның русча дип әйткәндә поставленный голос, миңа аларында әсәр бик ошый. Мин үзем күбрәк журналистика белән кызыксындыгач, шул направление буенча форумнарга йөрим. Медиа билер форумының уку-укыту программасы медиа ресурслар белән эшләүнең заманча ысулларына багышланган. Остаханәләр һәм лекциялар кысаларында чакырылган белгечләр социаль челтәрләрдә шәхси блог алып бару, текстлар язу, СММда трендлар турында сөйлиләр, пиар белгеч журналист эше белән таныштыралар. Иҗади лабораторияда катнашучылар үз остазлары белән фото һәм видео техника белән эшләргә, аларга материал төшерергә, аны монтажларга өйрәнәләр.
Ниһаять, мин Айдаман апаны монда тотып алдым. Сәлам, Ләйсән апа. Ничек синең хәлләрең гомумән? Хәлләр шәп, әлбәттә, чөнки без биләрдә. Менә без бит инде биредә бүген медиа биләр форумда. Менә ничек сиңа гомумән? Ничек синең сәлкешләреңә әлеге форумда? Сәлкешләр шәп, чөнки алар монда дуслар табыра килделәр. Алар әлбәттә ачык, алар бик иҗади һәм алар идеялар белән тулы. Менә син бит инде белгәнемчә сәлкеш булганың да бар. Менә син хәзер Айдаман, менә сәлкеш белән Айдаман нәрсәсе белән аерыла икән? Әлбәттә, сәлкеш вакытта син шундый теге могҗизалы дөньяда була хистәсең үзеңне. Айдаман булганда син үз өстеңә бик күп җаваплылык аласың һәм башка сәлкешләрне дә яратырга өйрәнәсең. Яхшы, менә медиа биләр форум, ул бит инде медиа журналистика белән ничектер бәйләнгән форум. Ул чыннан да шуны аклый микән менә шушы? Әлбәттә, аклый, чөнки безнең бөтен мастер-класслар алар медиа белән бәйле, СММ белән бәйле, кино белән бәйле һәм балалар үзләренә бик күп яңа белемләр алалар һәм аларны шуннан соң да куллана алачаклар, әлбәттә. Укол көтү программасыннан тыш катнашучылар өчен көн дәвамында төрле спорт уеннары, иҗади концертлар һәм кызыклы кичке чаралар әзерләнгән. Тагын бер үзенчәлек итеп Сәләт утары дигән проектта үз эшен ачып җибәрде. Дуслар, сез сәләттә җырлап, биеп кенә йөри дип уйлыйсызмы? Юк, менә монда сәләт утары бар, һәм монда кыярлар, помидорлар, түтәлләр, нәрсәләр генә юк. Монда сәлкешләр һәм Айдаманнар көн саен шулай итеп аларны эшкәртәләр, сулар сибәләр, кыярлар шулай итеп матур итеп, зур итеп үссен өчен. Инде монда сәләткә вообще беренче тапкыр гына түгел. Мин монда күп рольләрдә килдем дип әйтәсе килә. Сәлкеш булып та килгән бар, волонтер булып та килгән бар. Менә волонтер роленә килгәндә, волонтер роле шундый кызыклы роль. Төрле сәлкешләргә төрле сфераларда, төрле шундый юнәлешләрдә булышасың, аларга юнәлеш күрсәтәсең шулай. Шулай укыту программаларында мин үзем булам инде. Һәм шундый спикерлар булганга мин бик шат. Алар шундый җентекләп иттереп сәлкешләргә аңлаталар, аларга үзләренең күңелләрен биреп аңлаталар сәлкешләргә. Мине бик шатландыра. Менә сәлкеш һәм волонтер булу менә нәрсә белән аерылып тора синең? Сәлкешләргә төрле мероприятиеләр үткәрелә. Беренчедән ул спорт мероприятиеләре, укыту программалары алар өчен үткәрелә. Волонтерлар инде алар шушы укыту программаларын, шулай ук спорт юнәлешләрен булышуда тәэмин итеп торалар. Менә синеңчә сәлкешме яки волонтер буларак ничектер сиңа уңайлыракмы? Менә миңа кичерәк вакытта, яшьрәк вакытта миңа сәлкеш булып килергә бик каты кызык иде. Яшьрәк дидең син, ничә яшьсең? Миңа 18 яшь. Алай булгансың инде, яшьрәк дип. Яхшы, волонтер буларак та бик кызык. Менә үзебезнең шундый атмосфера, волонтерлык атмосферасы миңа бик ши. Гомумән киләчәктә Айдаман булып килергә исәбең бармы? Икенче елга Алла теләсә, менә мин Айдаман булып килергә исәбем бар. Шулай ук сәлкешләр янына, үзләренең яратканнарым янына килергә исәп бар. Елдан-ел катнашучыларның саны арта бара. Спикерлар һәм остаханәләр дәрәҗәсе зурая бара. Үз тормышын медиа белән бәйләргә әзерләнгән катнашучылар өчен әлеге форум чыннан да бик кызыклы һәм файдалы дип саныйм. Чөнки сәләт ул мөмкинлекләр мөхите. Һәм барлык сәлкеш биредә үзен курыкмыйча сынап карарга мөмкин. Әгәр дә ышанмыйсың икән, сәләткә рәхим ит һәм барысын да үз күзләрең белән күр. Бу 4 көн дәвамында без балалар белән төрле мастер-классларга йөрдек. Һәм инде хәзер безнең лаборатория башладылар һәм соңгы көндә алар үзенең эшләребезне күрсәтә алар безнең телевизорда, проектларында. Минемчә медиа биләр форумы бик кызык, чөнки балаларның чыннан да алар үзләренә үстерәләр. Медиа контент СММ ул хәзер бит бу вакытта бик кирәкле әйбер. Шуңа күрә инде современный булырга кирәк. Һәм безнең балалар шундый дип әйтергә дә була. Медиа биләр форумы үз эшен дәвам итә. Инде без киләсе тукталышка күчәбез. Так. Булды бу? Шупан, мөгаен без синең белән теге дуслыкны тикшереп тормас, без бит не байда беләбез синең белән яхшы дуслар икәнне. Айса хәр тикшерә башласак, мин ялгышмы синең берәр соравыңа дөрес җавап бирмәсәм, син тагын минем белән берәр атна сөйләшмәячәксең. Юк инде, Руслан. Үзең әйттең бит. Бүген дуслык көне дидең. Тимәк, нәкъ безнең дуслыкны тикшереп карый торган көн.
Курыкма инде, барысы җеп-җиңел булачак. Кара. Мин хәзер үзем турында 3 факт әйтәм. Сез аның кайсы дөрес, кайсы ялган икәнен белергә тиеш шул гына. Белмәсәм. Ай, Руслан, мин сине алдан куркытмыйм инде. Алайса монда студияның ишекләре ябык түгел бугай, качарсың тагын, ә мине эфирны үзем генә алып барасым килми. Нәрсә? Әзерме, башлыйбызмы? Алайса башлыйбыз. Тамам. Так, нәрсә язган идем әле? Мин этләрдән куркам. Юк инде бу әлбәттә жалган чулпан. Кем инде этләрдән курыксын? Син дигән ишә этләрдән курка. Эт бит ул кешенең иң якын дусларының берсе. Руслан. Безгә синең хәзер сөйләшергә кирәк. Дуслар видеосны карый торсын. Юк, шигин этләрдән курк. Сәлам, сезнең белән татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Кичкенәдән батутлар яныннан тыныш кына үтеп китә алмадым. Әни аны акчаны җилгә ашыру ысулы дип атаса да, хәзер ул яңаша джампинг дип атала. Һәм бу яңа фитнес төренә эләгер өчен кешеләр хәтта чират тора. Бүген мин сезне чиратсыз үткәрәм һәм барысын да аңлатам һәм күрсәтәм. Джампинг ул су өслегенә охшаш 6 почмак формасындагы махсус батутта төркем белән башкарыла торган кардио тренировка. Тренировкада тирбәлү көчле адымнар һәм сикерүләр белән чиратлаштырыла. Шөгыльләр дәртле музыка астында бара. Биредә калориялар нәкъ интерваллик ярдәмендә сарыф ителә. Джампингның өстенлекләре аяк һәм корпус мускулларын, координацияны һәм вестибуляр аппаратны ныгыту, нерв киеренкелекне бетерү, йөрәк кан тамырлары системасы һәм метаболизмга уңай йогынты ясау. Сәлам. Таныш булыгыз бу Айгөл һәм ул безгә бүген джампингның нәрсә икәнен сөйләячәк. Айгөл, кыскача минем кебек бер нәрсә дә белмәүчеләр өчен джампинг ул нәрсә? Джампинг ул мини-батутлар, хатын-кызлар өчен фитнес тренировкалар. Бүгенге көндә бу фитнес бик актуальный. Менә ходи фитнестан нәрсә белән аерыла? Без сикерәбез йомшак поверхностьта. Монда безнең нагрузка тезләргә, суставларга әзрәк бара. Һәм кешегә йөгерергә ярамый икән, авыр нагрузка ярамый икән, алар батутта сикерә алалар. Корпусны алгарак һәм безнең мышца коралары монда кушыла. Кулны алга, артка. Алга, артка. Тагын. Кулларны. Монда бик күп мышцалары гына эшлиме? Әллә кул? Монда бөтен мышцалар да эшли. Күбесе әйтәләр даже. Бит мышцалары да эшли дип. Балалар өчен, хәмзәрләр өчен бик әйбәт фитнес, чөнки монда координация разрабатывается итә ике аяк белән бергә хәзер. Һәм кулларны катнаша аламы әлеге фитнес төрендә? Безнең 21 елда 62 яшьлек Ирек абый фитнеска йөрде бик озак вакыт, 62 яшьлек. Фитнес белән джампинг белән 1 сәгать буе заниматься итә иде. Бүген без тусовка патида биредә 50гә якын актив тормыш алып баручы джампинг белән шөгыльләнергә килгән. Якшәмбе булса да биредәгеләр ялның да кызыклысын сайларга булган. Димәк спорт белән шөгыльләнү дә газап чигү түгел, рәхәтлек алусылы була ала. Мин монда килгән кызларга сыкланып карыйм, алар бөтенсе дә шундый шибәр, шундый ябык һәм шундый күтәренке кәефтә йөриләр. Гөлгенә сөйләп китче, менә син джампинг турында ничек белдең? Ничек килеп эләктең биредә? Кайда мин эшлим? Миңа кызлар киләләр. Керфеккә сатырга һәм шу чиракта алар бөтен сөйли башлады миңа күп кызлар. Без джампингка йөрибез, әйдә безнең белән джампингка дип. Мин вообще бер тапкырда ишеткән юк әйберне. Һәм барырга булдым. Без бардык, миңа бик катышады. Һәм мин абонемент алырга булдым. Әзрәк йөри башладым, мин сизә башладым, минем сәламәтлеккә бик булыша, чөнки минем остеохондроз, баш авыртулары, анда хәрәкәт булгач, миңа бик булышты. Димәк, менә бөтен кеше уйлый, ябыгырга гына киләләр дип фитнеска. Бу әле сәламәтлек ягыннан да бик файдалы икән, шуңа күрә уйлагыз, бәлки сезгә дә кирәктер монда килергә. Физик йөкләнештән тыш биредә музыка, күтәренке кәеф һәм синең кебек активлар җыела.
Сюжетне сикіріп башлаган болсам, қазір мен ұтырағына алам, чөнки шуннан да хәлдән тойдым. Лекин иң мөһим нәтиҗә нәрсәдә? Джампинг ул шәп, джампинг ул файдалы һәм джампинг иң кызыклы фитнес төрләренең берседер. Сез дә килегез һәм үз нәтиҗәгезне ясагыз. Дуслык тесттен дәвам итәбез. Әйтер ислам тагын бер кат. Мин этләрдән куркам. Әйе, менә Шулпан, мин теге юлы җавапны дөрес формалаштырмаган булам. Мин әлбәттә беләм инде Шулпан этләрдән курыкканын. Менә кичкенә генә чихуахуа этләрен мин үзе бик ярата, алардан курыкмый. Зура үскәннәрдән куркам. Мин моны инде күптән беләм. Әзер генә ялгышып дөрес формалаштырмаган җавабым. Менә бит Руслан, менә бит җип җиңел, барысын да беләсең. Киләсе факт. Мин шоколадлы туңдырма яратам. Бусы инде әлбәттә дөрес факт, чөнки мин сине беләм. Син бер плитка шоколадны 2 минут эчендә юк итәргә әзер кеше. Руслан, инде сез бит шоколад турында түгел, шоколадлы туңдырма турында төрле әйбер. Мин аны яратмыйм. Туктале, менә шоколадны үлеп яраткан кеше шоколадлы туңдырманы яратмыймы? Руслан, соңгы факт. Мин искитмәле, яхшы дус. Туктале, Руслан, бит сиңа теорема избаттара кушу нәрсә уйлыйсың син анда ул кадәр. Ике җавап билгеле бит инде. Аңлыйсың, менә мин хәзер дөрес җавап бирмәсәм, гомумән бетәм, шуңа күрә тукта тынычлап уйларга вакыт бир әле. Руслан, син секундында әйе дип җавап бирмәгәч, димәк, инде ялгыштың дигән сүз бит инде. Руслан. Шулпан, не, кара әле, безнең бит видеозны карыйсы вакыт җиткән икән. Видеозма. Монда шундый күп фотографиялар, кемнәр генә юк. Карагыз әле, Әдилә. Белсәгез иде, шундый матур тавышлы кыз ул, аны һәр вакыт тыңлап кына торасы килә. Карагыз әле. Мин бит сезгә аның турында бер тапкыр да сөйләмәдем. Димәк, бу хатаны төзәтергә кирәк. Бүген Әдилә белән нихаланабыз. Әдилә Зиннатуллина. Тумышы белән Биектау районыннан. Ильяс Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятен тәмамлаган. Күп кенә бәйге һәм фестивальләр лауреаты. Музыка хәзер минем өчен тормыш ди Әдилә. Үземне күпме хәтерлим. Мин гел сәхнәдә идем. Балалар бакчасында да җырлый башладым инде һәм менә балалар бакчасыннан чыкканда миңа музыка укытучысы үземә чакырып әйтте: "Әдилә, мәктәпкә кергәндә музыка мәктәбенә дә кер диде. Синең сәләтең бар диде." Мин әнигә кайтып сөйләдем, әйтәм: "Әни, миңа музыка мәктәбенә керергә куштылар." Һәм менә 1нче класстан мин фортепианога йөри башладым. Шулай ук гел җырлап йөрдем, ләкин музыканы үзем өчен хобби дип кенә санап йөрдем. 14 яшьтән генә аңлап җырлый башладым дип әйтеп була. Һәм менә шул 14-15 яшьтә мин инде музыка белән тормышымны бәйлим дип шундый уйга килдем. Һәм инде минем өчен хәзер музыка хобби генә түгел, минем өчен музыка ул тормыш хәзер. Син репертуарыңда нинди җырларга күбрәк өстенлек бирәсең? Музыка көллиятендә укыгач, инде репертуарымда ариялар, романслар, халык җырлары бик күп. Алар чит илләр ариялары, шулай ук итальянча, фарсча да җырлыйбыз, мексикан җырлары да бар. Күп телләрдә җырлыйм, ләкин сәхнәгә чыкканда, концертларга, бәйгеләргә чыкканда, мин татар җырларын күбрәк башкарам. Ул белмим, кичкенәдән баргандырмы инде, менә күңелем татарча җырлый дип әйтеп була. Син үзеңне актриса буларак та сынап карадың. Әйт әле, сиңа кайсы өлкә якынрак, музыка әллә инде театр? Актриса булу, сәхнәдә уйнау, ул минем кичкенәдән инде бер хыялым иде. Һәм мин гел Тинчурин театрына барганда, шул сәхнәгә карап, менә шул сәхнәдә
чыгыш ясарга иде дип Камал театрына барып шулай гел сәхнәгә, шул театр сәхнәсенә кызыгадыр. Чөнки теге филармония, пирамида, концертлар залларында җырлаган бар, әмма театр сәхнәсе ничектер икенче итеп тоела. Актер булу җырчыдан да авыррак һөнәр дип тоелды миңа. Чөнки монда син җырларга да биергә дә, һәм әле өстән режиссер теләгән, автор әсәренә салган хисләрне әле җиткерергә кирәк. Һәм ул җыр аша гына түгел, ул синең мимикаң аша, үз синең хәрәкәтләрең аша. Ялгышмасам, син әле җырлар да иҗат итәсең. Әлеге сәләтеңне син кайчан ачтың? Минем дәвәтем шагыйрь һәм кечкенә чактан инде нинди чарага да җыелмасак, дәвәт идән гел шигырь, гел җыр көтәдерик, үзе язган. Һәм белмим, дәвәтигә карапмы, бәлки дәвәтигә килгән сәләттер ул. Мин кечкенә чактан теге кечкенә шигырьләр яза идем. Аннары фортепиано алдына утыргач, бераз ул җырларга берничә өч нота өстәп килер дә үземчә чыгара башладым. Ләкин мин үземне композитор дип санамыйм, теге автор башкаручы дип тә үземне йөртмим. Ләкин берничә җырым бар, аларны башкарганым да бар, сәхнәдән дә башкарган бар. Минем өчен ул теге бигрәк төштә кебек тоелды. Сез дә бездән көч һәм илһам алгансыз дип уйлыйм. Хәзер инде тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Шулпан, сен нәрсә мен алып келәдеңме инде әллә? Юк, сен үзең әйттең бит инде, Шулпан. Без син белән бәхәсләшсәк тә, талашсак та, без син белән иң якын дуслар булабыз дип. Руслан, дуслар бит инде бер-берсе турында элементар әйберләрне белергә тиеш. Мин әле сине тагын дус дип атаган булам. Шулпан, әйдә алайса менә бай. Хәзер мин сиңа 3 сорау бирәм, әйме? Син шуларга дөрес җавап бирә алырсың микән? Менә син чын дус микән? Менә уйлап карыйк әле әйдә. Әйдә, менә рәхәтләнеп җавап бирәм. Әйдә, менә бер сорауларың. Менә иң җиңел сораулардан башлыйм. Минем иң яраткан төсем нинди? Кара. Яшел. Сәнгәр. Сары. Мин гороскоп буенча кем? Так, син декабрьдә тудың, димәк, кемнәр бар әле безнең декабрьдә? Шулпан. Мин анча яшь. Ну, ты вот сорау бирмиләр бит инде, Руслан. Юк, менә Шулпан, әйттем бит инде мин сиңа тапшыру башында ук, әйдә бүген дусларча, әрләшмичә генә матур итеп тапшыруны алып барыйк дип. Ну, Руслан, син бит минем этләрдән курыкканны да белмисең. Менә ничек мин синең белән дус тату тапшырып бармыйм әле? Юк, Шулпан, менә син үзең уйлап кара. Сен бит гомумән минем туган көн миңа ничә яшь икән дә белмисең. Ну, бәлки безгә димәк, дус булыр өчен әле тырышасыдыр. Тырышасы әлбәттә бар. Тик Шулпан, без барыбер бер-беребезне әзрәк булса да беләбез, кайбер фактларны беләбез. Мәсәлән, әйдәме, мин синең дустың буларак, сине белгән буларак әйтәм. Менә син хәзер салкын ватадан бер дә баш тартмасын. Әйе. Син гадәттәгечә бозлы лимонад эчәрдең хәзер шулай бит? Инде, әлбәттә. Бәлки без синең бик үк начар дуслар түгелдер? Бәлки түгелдер, бәлки әйдер. Ярар, аңлата белербез. Инде безнең тапшыруыбызны йомаклар вакытта килеп җитте. Дуслар, без сезне тагын бер кат халыкара дуслык көтү белән котлыйбыз. Һәм инде шул уңайдан сезгә бездән бүләк